Исәнмесез, эфирда атна яңалыклары тапшыру. Узган атнаның мөһим вакыйгалары белән сезне мин, Лина Хәсәншин, таныштырачакмын. Дүшәмбе Әлмәт шәһәре һәм районы советының чираттагы берләштерелгән сессиясы булып узды. Анда район башкарма комитеты җитәкчесен билгеләделәр. Бу вазифага Айдар Каюмов сайланды. Ул Әлмәттә туып үскән, Әлмәт нефть институтын тәмамлаган, 2002 елдан төрле коммерция структураларында эшләгән, 2012 елда берничә ай районның экономика, сәнәгать һәм сәүдә идарәсе начальнигы, 2015-2017 елларда Татарстанның мәгариф һәм фән министры урынбасары булып хезмәт куйган. Карны элек-электән үк бала-чага көтеп ала торган иде. Сагындырып килгән тансык үсеп килүче буынны кызыклы уеннары белән җәлеп итә. Ә менә заманча технологияләр суыклар җиткәнче үк тимер аяк һәм чаңгыларга бастырырга сәләтле. Сүз калабызда Татнефть компаниясе ярдәме белән төзелгән шугалак хакында. Узган елларда ул ниһаять ачылды. Шулай итеп, нефтьчеләр мәйданчыгындагы төп боз шугалагын Әлмәтләр сынап та карый алды. Беренче бозда шуучылар белән Фирая Юнысова да аралашты. Нефть шәһәр үзәгендә инде беренче кар явы белән бергә тимер ата шулар өчен шугалак эшли башлады. Татар гимназиясе кызлары шугалак ачуын бик көткәннәр, чөнки алар инде бу спорт төре белән 6 елга якын шөгыльләнәләр. Бездә беренче булып килеп шуарга кызлар иртәдән үк карар кыла. Мин тимер аякта бик шуарга яратам. Һәм миңа бу шөгыль бик тә бәхет китерә. Без Татнефть компаниясенә бик рәхмәтлебез, чөнки монда бик күп халык җыела. Күңел бик шат, без бик Без бәхетле, сразу шул вакытта күңел дә күтәрелеп китә, укулар биткәч, ничектер безнең өчен дә ял булып тора. Проект Татнефть компаниясе инициативасы буенча тормышка ашырыла. Оештыручылар сүзләренә караганда нигезне әзерләүгә бер айдан азрак вакыт киткән. Сүз уңаеннан беренче боз аренасын нефтьчеләр мәйданында 5 ел элек корганнар иде. Шул вакыттан бирле шәһәр халкы өчен бу кышкы чорда иң популяр урыннарның берсе булып тора. Без яңа шөгыльләнә генә башладык. Безгә бу энергия бирә, безгә шуарга бик ошый. Әлмәт шугалагы уникаль. Ул республикада бозны ясалма суыту системасы белән эшләтүче бердән бер шугалак. Махсус суыту җайланмасы бозны хәтта һава температурасы 0 градустан өстә булганда да җибетергә ирек бирми. 3000 квадрат метрдан артык мәйданлы конструкция нигезендә аэсматлар, реагентлы трубкалар ята. Нәкъ менә алар даими температураны саклый да инде. Мин бик яратам шуарга. Мин бик шат. Рәхмәт нефтьчеләргә. Ял көннәрендә һәр 2 сәгать, эш көннәрендә һәр 3 сәгать саен махсус машина өслекне чистартуга һәм тигезләүгә чыга. Бу техник әзерлек өчен ярты сәгать тирәсе кирәк. Бирдә тимер аякларны алып торуда җайга салынган. Алар фигуралы шу өчен һәм хоккей уйнаучылар өчен аерым. Балалар өчен дә, олар өчен дә барлык размерлары да бар. Шулай ук тимер аяк тоткасы да булдырылган. Күпләр өчен тимер аякта шу бик яраткан спорт төре булып тора. Ләкин яңа гына өйрәнергә теләүчеләр өчен менә шундый матур, күңелле нәни дуслар да булдырылган. Рәхәтләнеп килеп, тимер аякта шуарга өйрәнә дә аласыз. Быел коронавирус инфекциясе аркасында оештыручылар Роспотребнадзор тарафынан билгеләнгән барлык куркынычсызлык кагыйдәләрен дә үтәүне сорыйлар. Тимер аякны прокатка алганда QR-код булуы да мөһим. Шугалак көн саен иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр эшләячәк. Оештыручылар сүзләренә караганда язга кадәр дәвам итәчәк. Шуңа күрә алда бу спорт төрен үзләштерү өчен бик күп вакыт бар. Увайны Ниженское лицо республиканың социаль-гуманитар проекты нигезендә төзелгән әлеге китап үз эченә сугыш газапларын кичергән хатын-кызлар язмышын сурәтли. Китапта Ознакай районының 4 сугышчы хатын-кызның фотосы һәм документаль очерклары кертелгән. Бу хакта махсус хәбәрчебез Эльмира Шәрифуллина сөйли. Әлеге китап белән бүләкләнүчеләрнең берсе Мария Федоровна Рыбалка. Ул фронтка япь-яшь кыз бала килеш 19 яшендә китә. Белоруссия фронтында хезмәт итә, Германияга кадәр барып җитә. Сугыштан соң хезмәтен Төньяк Кореяда дәвам итә. Шунда фронтовик Федор Рыбалка белән таныша. Федор Степанович нефть өлкәсендә хезмәт куя. Татарстанда нефть ятмалары табыла башлагач, аны үз бригадасы белән Ознакайга юллыйлар. Алар гаиләләре белән Ознакайга күчеп кайталар. Ознакай алар гаиләсе өчен икенче ватаннарына әверелә. Күрсәткән батырлыклары өчен Мария Рыбалка 2-нче дәрәҗәдәге ватан сугышы ордены һәм медальләр белән бүләкләнә. Район башлыгы Марсель Шайдуллин аңа рәхмәт әйтеп әлеге китапны тапшыра. Сүз уңаеннан, моннан алда район башлыгы Мария Рыбалкага районның 90 еллыгы медален тапшырган иде.
Бүләкләнүчләрнең икенчесе якташыбыз Ленинград блокадасының ашы хәсрәтле көннәрен, ачлыгын, авырлыкларын үзе кичергән Римма Усманова. Район башлыгы аңа безнең өчен сез зур горурлык дип рәхмәт әйтеп әлеге бүләкне, тарихи китапны тапшырды. Ветеран хатын-кызларыбыз бүгенге көндә һәр яңа туган көнгә сөенеп яшиләр. Алар балаларының яраткан әниләре дә, оныкларының, оныкчыкларының яраткан әбиләре дә. Күз яшьләре белән сугарылган авыр еллар кабатланмасын, яшь буын бу хакта бары тик китаплардан, тарихи язмалардан гына укып белсен иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ағымдағы ел Луч телекомпаниясы үшін юбилейлы ел. Бірінші шәһәр телекомпаниясы ұйышқанға 30 ел тулды. Бірінші елларына негіз салып, бүгінгәчә эшләп килүче яңалыклар хезмәтеннән тыш, быел легендаға әйләнгән җомга тапшыруына да 30 ел. Шул уңайдан тамашачылар өчен кабат сюрприз әзерләнә. Экраннар артында барган ыгызыгыны Рәдифә Нугманова күзәтеп торды. Яңалыклар вакытта новости «Твое лучшее утро» һәм башка күп санлы тапшыруларның алып баручылары төшерелә торган зур студия бүген бәйрәмчә бизәлеште. Иртәдән үк бирегә кайчандыр җомга тапшыруының геройлары булып, безнең тугры тамашачыларыбызга әйләнгән кунаклар агыла. Барының да үз тарихы, барысының да сөйкле авторларына җиткерәсе үз теләкләре бар. Шушы тапшыруның беренче көннәреннән үк оештырып йөргән һәм инде сценарийларын язган һәм алып барган, яраткан халык шагыйрәсе Гырурланып әйтәм, үзебезнең Нәдер авылының килене Клара апаны әйтмичә булдыра алмыйм. Аңарга шушы тапшыруны башлап җибәргәне өчен бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Илфат һәм Баринсина исламовларның иҗат тарихы җомгадан алда башланган булса да, рәсми рәвештә экран йолдызларына әверелүләренә шулай 30 ел. Кайчандыр халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Клара апа Булатова башлап җибәргән проектта алар беренче геройлар булган. Җомга тапшыруның без беренче карлыгачлары. Беренче тапшыру Клара апа белән безнең гаиләбез өйдә тапшыру шунда ясадык. Матур итеп чыгыш ясады безнең әле бәләкәй улыбыз беренче җырларын җырлады, җырлый башлаган вакытлары иде. Бик матур тапшыру, бик менә узак гомерле булды. Җомга тапшыру әле дәвам итсен. Әлбәттә без аны ничектер күңелле бер мизгелләр итеп искә алабыз. Безнең узган, шул бергә узган иҗат гомеребезне җомга тапшыру белән һәм менә шушы коллективта эшләүче күренекле кешеләр белән. Исәнлек, саулык сезгә барыгызга, уңышлар, иҗади уңышлар алдагы тормышларда. Җомга тапшыру татар телевидениесе тарихында да үзенең озын гомерле булуы белән уникаль. Тарихның 3/1 Клара Булатова белән бәйле булса, юлның 3/2 өлеше Саҗидә Сөләйманова, Рафаэль Төхфәтуллин исемендәге премияләр лауреаты шагыйрә Нәфисә Сабирҗанова җитәкчелегендә үтелгән һәм дәвам итә. 30 ел дәверендә алар экранда күренгәннәр, үзләренең җырларын җырлаган артистлар булды, журналистлар вәкилләре килде, иҗат кешеләре килде. Алар һәрберсе үзләренең менә шул кайчандыр ның иҗат төркеме килеп аларны төшергәнне хәтирәләр, искә төшерәләр. Алар белән бергә минем дә хәтер тәгәрмәче әйләнә. Шулай итеп йыладык та, көлдек тә, җырладык та, биедек тә. Бәйрәмгә әзерлек әле дәвам итә. Әгәр дә җомга тапшыруының иҗат төркеменә телисе теләкләрегез, әйтәсе сүзләрегез бар икән, Луч телекомпаниясенә рәхим итегез. Алдан язылы сырала. Луч Әлмәт телекомпаниясе тамашачысының җомгалы булуына да 30 ел тулып узды. Шул уңайдан 26 ноябрь көнне эфиребез тулысынча җомга тапшыруының юбилеена багышланачак. Безнең белән бергә балыгыз. Ортасында панорама сәүдә үзәгендә булучыларның барысы да кызыклы картинаны карый алды. Бер төркем яшьләр кызларга һәм егетләргә кулларындагы тәмәкене чын, тере чәчәкләргә алыштырырга тәкъдим итте. Акция турында тулырак алдагы сюжетта. Тәмәке тартучыларның күбесе беренче тапкыр тәмәке продукциясын яшүсмер вакытта уктатып карый. Нәкъ менә шуңа күрә халыкара тәмәке тартудан баш тарту көне бу начар гадәткә дучар булган кешеләрнең үз аңына тәэсир итү генә түгел, ә яшь буынны тәмәке тарта башларга теләүдән саклап калуда максат итеп куя. Чөнки никотинның организмга йогынтысы бик җимергеч һәм бер кайчанда әссез узмый. Әлмәт шәһәренең Тәлгать Шәйхуллин исемендәге хәйрия реабилитация үзәге иҗтимагый хәрәкәте политехника техникумы студентлары
класслары белән берлектә тәмәке тарту өчен иң яман урыннарга чыктылар һәм кешеләргә тәмәкене чәчәкләргә алыштырырга тәкъдим иттеләр. Спасибо. Можно сигарету? А есть сигареты? Давай. Да, мы же все, вот сюда вот. Спасибо огромное. Сегодняшняя акция у нас финансово поддержана акционерным обществом «Татнефть». Бүгенге акцияны уздырырга Татнефть компаниясе ярдәм итте. Без сәламәт сайлау проектын тормышка ашырабыз. Менә шушы проект кысаларында реабилитация, профилактика ярдәме һәм менә шундый акциялар үткәрәбез. Помогаем не залезть в это. Ну и вот такие вот акции. Ел сайын тәмәке 7 миллионга якын үлем очрагына китерә. Аларның 6 миллионнан артыгы кулланучылар һәм элеккеге тәмәке кулланучылар арасында, 900 меңнән артыгы тәмәке төтенен сулаучылар. Бәхеткә, күп кенә элмәтләр тәмәке эшләнмәләрен куллануга каршы. Курение – это вредно для здоровья. Я советую полностью всем бросить курить. На самом деле, есть выбор у каждого. Выбор у каждого. Можно попробовать, да, и получить для себя какой-то новый опыт и понять, нужно тебе это или нет, нравится тебе это или нет. Либо занять себя чем-то интересным и получать от жизни много ярких эмоций. То есть сигарет, да. Әлеге акция ел сайын үткәрелә. Һичшиксез, ул әлмәтләрнең дөньяга карашына уңай тәэсир итә. Чөнки һәр кешегә бүләк итеп тәмәкегә алмашка нәфис роза чәчәге алу күңеллерәк бит. Килешәсездер. Яман гадәтләрдән арынмас өчен иң дөресе аны булдырмау һәм тормыш юлдашың итеп спортны сайлау. Мисал өчен шәһәребезнең югары һәм урта уку йорты студентлары спартакиада берләшә. Пәнҗешәмбе агымдагы уку елының спорт уеннары старт алды. Ул май аена кадәр үткәреләчәк һәм ай сайын төрле спорт төрләре буенча узачак. Май аенда 8 спорт төре буенча алган урыннар суммасы буенча гомуми зачет җиңүчесе билгеләнә. Спартакиада кысаларында узучы беренче ярышта студентлар стель теннисында көч сынашты. Стель теннисы олимпия спорт түренә керә торган популяр спорт уены. Ул 2 көндәш яки 2 пар көндәш арасында узарга мөмкин. Уенчыларның бурычы ракеткалар ярдәмендә тупны уенда тоту. Көндәш кагыйдәләр нигезендә тупны кире кайтара алмый икән, уенчыга яки уенчылар парына очко исәпләнә. Әзерлек һәр вакыттагыча югары дәрәҗәдә ди Әлмәт районы физик культура, спорт һәм туризм идарәсе башлыгы Дмитрий Бакалдин. Хочется отметить, что спартакиада, она в принципе как раз и несет ту миссию, чтобы как можно больше привлечь. Спартакиада спортка сәламәт яшәү рәвешенә җәлеп итү максатын күздә тота. Актив катнашучы уку йортларына рәхмәт әйтәсе килә. Спартакиадаларны кызыграк үткәрергә тырышабыз. Конечно же, хотел поблагодарить все наши учебные заведения, которые довольно активно принимают участие. Мы сейчас ведем, в принципе, такую работу, чтобы спартакиада стала более интересной. Ярышта катнашучылар Әлмәт физик культура, Әлмәт медицина, Әлмәт музыка күллияте һәм Әлмәт һөнәри күллияте. Сәүдә һәм экономика техникумы, политехник техникумда белем алучы 6 егетләр һәм 4 кызлар командалары. Югары уку йортларыннан 3 кызлар һәм егетләр командасы катнашты. Бу КНИТУ-КАИ Әлмәт филиалы, Әлмәтнең дәүләт нефть институты һәм Казан инновацион университетының Әлмәт филиалы студентлары. Катнашучылар арасында республика ил күләмендә чыгыш ясаучы спортчылар да бар, ләкин күпчелек хәвәскәр уенчылар. Я первый раз здесь участвую, чувствую страх. Но Беренче тапкыр катнашам, бераз каушыйм, әлбәттә, тик дусларым булу ышаныч бирә. Я верю только в своих друзей, которые пришли выигрывать. Берәүләр ярышларда беренче тапкыр катнашса, икенчеләре ел сайын катнаша һәм командалары ел сайын призлы урыннар алуын куанып сөйли. Участвую не в первый раз четвертый, наверное. Каждый год прихожу, участвую. Интересно очень. Мин 4нче ел катнашам. Бик кызык, күңелле спорт чарасы миңа ошый. 3 уен уйнадым. Алар арасында 2 җиңү, 1 җиңелү. Соңгы уен билгеләячәк. Отсам алга таба уйныйм, ә оттырсам икенче урын шәхси зачетта. Еще осталась последняя игра, решающая. Если я ее выиграю, то дальше еще буду играть. А если проиграю, то все, второе место. Оештыручылар сүзләренчә, иң мөһиме команда ярышларында иң көчлеләрне ачыклау. Әлмәт физик культура күллияте кызлары һәм политехник техникум егетләре беренче урында, нефть институты беренче, КАИ икенче, КИУ өченче урын ияләре. Шәхси зачетта иң яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләргә дипломнар тапшырыла. Команда зачетында җиңүчеләрне кубоклар, медальләр белән бүләкләделәр. Әлегә шулар, мин Лина Хасаншина һәм монтаж операторы Рафаэль Сафин сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.